Гүзәл Гамдуллина. Сәхнә өчен туган. Татарстанның халык артисты Габделфәрд Шәрәфиев. Укыды Минвали Габдуллин. Хөрмәтле укучыма, әтием турында. Бу китапта сез Татарстанның халык артисты Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына 40 елдан артык гомерен багышлаган, шул еллар эчендә берсеннән-берсе кызыклы, күп санлы образлар тудырган һәм шулар аркылы тамашачы күңелен яулаган артист Габделфәрд Габделәхәт улы Шәрәфиевның тормыш һәм иҗат юлы белән танышырсыз. Ул тудырган сәхнә образлары, аның гаилә тормышы, кичергән теләк омтылышлары, максат хыяллары, эчке дөньясы, иҗади тормышының матур сәхифәләре ачылыр. Аның безнең арадан китүенә 6 елдан артык вакыт узды. Тик якыннары, хезмәттәшләре, туганнары, яраткан тамашачысында булган якты хатирәләр, аны югалтудан кичергән тирән яралар әле дә яши. Чын барлыкны кабул итүдә, тормышка, кешеләргә карашны бәйләүдә үзгәрешләрен, үз төзәтмәләрен кертә. Нәкъ менә шушы сәбәпләр кулыма каләм алып, әтием Габделфәрд Шәрәфиев турындагы үзем табып җыйган материалларны туплап, анализлау, аның тормыш һәм иҗат юлын мөмкин булган кадәр тулы рәвештә күз алдына бастыру, артистның иҗат юлының үсешен күрсәтү теләген тудырды. Әлеге китап битләреннән сез аның туган ягы, Татарстан Республикасы Кукмара районының Янил авылы, ул укыган Ленинград дәүләт театр, музыка һәм кино институты, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшләве турында мәгълүматлар алырсыз. 1989 елда Татарстанның атказанган артисты, 2011 елда Татарстан Республикасының халык артисты дигән мактаулы исемнәргә лаек булуы, яраткан театр сәхнәсендә 80ннән артык образ иҗат итүе, педагогик һәм иҗтимагый эшчәнлеге, һәр вакыт күңеленең турында булган гаиләсе, якын дуслары, туганнары, хезмәттәшләре истәлекләре белән танышырсыз. Китапта бирелгән бай фотоматериаллар, артист уйнаган спектакльләрдән өзекләр, күп санлы гастрольләр, тамашачы белән фикер алышулар, гаилә архивының кабатланмас мизгелләрен күрергә мөмкинлек бирер. Бәхетле кеше дөньяда, ай туганда, җиргә туса да, бишегендә көлеп ятканда, күз тиярлек матур булса да, туган җирен анам димәсә, анам дип янып көймәсә, шишмә суын учлап эчкәндә йөрәгендә шатлык сизмәсә, нигә туган кеше дөньяга, бәхетле кеше дөньяда. Киемнәре ифәк булса да, сандугачлар сайрап торганда, бакчаларда гөлләр җыйса да, гомердә бер кайгы күрмәсә, бер моңланып җырлый белмәсә, арып талган ялгыз юлчыга түрләрендә урын бирмәсә, кем булган соң кеше дөньяда, бәхетле кеше дөньяда. Бизәкләр алтын булса да, хөрмәтләре көмеш табакта, өстәлендә ташып торса да, кулларында сөял булмаса, тир тамчысы йөзен юмаса, гомер буе икмәк ашап та, тозлы тирнең тәмен туймаса, тук булган кеше дөньяда, бәхетле кеше дөньяда. Тормыш юлын уйнап үтсә дә, матур ярлар аңа үзләре, йөрәкләрен бүләк итсә дә, мәхәббәтнең кадерен белмәсә, үз йортына бала килмәсә, иртә белән йөзен балкытып, атасына карап көлмәсә, нәрсә тапкан кеше дөньяда, бәхетле кеше дөньяда. Ят илләрдә рәхәт торса да, гөмбәзләрен бизәп алтынга, асыл таштан сарай корса да, туган йортын табып күрмәсә, туган җиргә ятып үлмәсә, яз көнендә чәчәк куярга, каберенә дуслар килмәсә, ник яшәгән кеше дөньяда. Күренекле татар язучысы һәм шагыйре Нәби Дәүлинең бәхет турында дигән бу шигырен соңгы елларда Татарстанның халык артисты Габделфәрд Шәрәфиев яратып башкара торган иде. Бу сорауга әти үзенең язмышы белән җавап бирде кебек. Бәхетле иде әти. Гади бер татар авылыннан Россиянең интеллигенция бишеге булган Ленинградның театр, музыка һәм кино институтына кереп, мәдәниятебезнең йөзек кашы булган дахи укытучыларда уку, татар милләтенең рухи кыйбласы булган Галиәскәр Камал театрының иҗат труппасына кереп, яраткан театрында 40 елдан артык хезмәт итеп, бихисап образ иҗат итеп, тамашачы күңеленә кереп калу,
яраткан кешесен табып, аның белән 40 ел бергә гомер итеп, яраткан әти, бабакай, тормыш иптәше булу, күпләрнең якын дусты, туганы, таныш булмаган кешегә дә елмаеп, рухын күтәрә алу, үзенә генә хас самимилеге, сөйкемлеге, ул бәхет түгелмени?